Саулармысыз, хөрмәтләребез, тирә-юнебезне йөзләгән, меңләгән, миллионлаган кешеләр уратып алган. Ул күршеләр дисеңме, дуслар дисеңме, туганнар дисеңме, хезмәттәшләр дисеңме, алар бит бихисап. Эштә дә, урамда да, җәмәгать транспортында да, кибетләр, музей, театрларда да, урамда да, аларның барысын санасак, бик күп. Ил буенча, дөнья масштабы буенча карасак, миллионнар, миллиардлар без. Исәнмесез, кадерлеләребез. Республикабызның йөзү кашы булган Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы белән якыннанрак танышырбыз. Без сезнең белән бүген сыр ите белән тәмле генә ризык әзерләрбез. Ашсу остасы Резида Хусаиновадан чираттагы рецепт. Сталинград бәрелешендә җиңүгә 80 ел булды. Бөек Ватан сугышы музей мемориалында Иделдән Ныгытма дигән күргәзмә ачылды. 1937 елда оештырылган Татарстан Республикасының Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле репертуарында халкыбызның милли гадәтләре саклана. 85 ел эчендә 50дән артык кабатланмас программа, күп санлы аерым номерлар, композицияләр булдырылган. Татар халкының моңлы җырлары, дәртле биюләре, чабатта, сигезле, бишле, парлы бию дисеңме? Биюләрнең төрлелеге, һәр хәрәкәте кабатланмас. Милли киемнәрнең купшылыгы, зәугы, тере оркестр, чын мәгънәсендә халкыбызның гасырлардан килгән асыл җәүһәрләрен тамашачы хозурына иңдерүче коллектив турында сюжет карап үтәбез. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле халкыбызның, республикабызның йөзү кашы. Югары дәрәҗәдә башкарылган җырлар, биюләр, матур милли киемнәр халкыбызның күркәм символы булып тора. Һәм бүген без әлеге ансамбль белән якынрак танышырбыз. Сәлам, Влад. Сәлам, Миләүшә. Син миңа Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле бинасы буйлап экскурсия үткәрмәссең икән? Үткәрәм, әйдә. Киттек. Алар сәхнәдә татар халкының моңы, тарихы һәм язмышы турында тулы образ тудырган ансамбль. Әлеге коллективның чыгышларында бер юлы 4 сәнгать юнәлеше күрсәтелә. Музыка, бию, җыр һәм костюм. Һәм без әлеге юнәлешләр белән якынрак танышырбыз. Бу безнең байлыгыбыз. Менә бу костюмнар безнең яш килә торган иске костюмнарыбыз да бар. Алар инде безнең тарихыбыз, без аларны онытмыйбыз. Яңа программаларга без аларны кайбер биюләребезне, җырларыбызны без кабат кайтарабыз һәм ул костюмнарны да онытмыйбыз. Үзебез белән йөртәбез. Һәрбер аяк кием, һәрбер костюм безнең исемебез белән язылып куелган. Мәсәлән, менә үземнекен таптым тиз генә. Влад үзе әлеге ансамбльгә укуын тәмамлау белән килеп эләгә. Һәр биюне, һәр номерны ул ихлас яратып башкара. Мәсәлән, менә Җизнәкәй. Минем яраткан биюем. Şundan da netice bekliyor. Biz Allah'a şükür çok kine gazetелere, çok kine programlar çıkardık. 10'a yakın programlar çıkardık. Sonrası bizim indi arşivlerde oturup işlenen programım Ansı Toy. 18-19. asır başındaki Tatar bayları Kazan'da çıraşanlar, birisi Siber'den, birisi Kazan'dan, Pişen Bazarı'nda. Şolar indi mena silaşıp bağlarını indirmekçi onlar itoy Sibir'de öte. Bir küne mena xamistrlar ve etnograflar bile oturup birge atoydık küne Arapçalarını, İranlı büyülerine koyup şunu program gelip çıktı. Tavuşlar iştiler, hor ve şırışla hazırlayan koreografiyalarını bir sizlerle şimdi. Действительно,
Чыннан да, ансамбль иҗаты татар халкының традицияләрен, гореф-гадәтләрен төгәл сурәтли. Халыкта туган җырлар, биюләр бүгенге көндә профессиональ рәвештә аерым зур программаларга әверелеп тамашачыга тәкъдим ителә. Һәрбер номерның, һәрбер чыгышның үз драматургиясе, үз идеясе бар. Алар театралештерелгән формада тагы да тирәнрәк эчтәлеккә ия. Әлеге коллектив милләтнең чын йөзе. Без татар халкының иҗатын, йолаларын популярлаштыру гына түгел, минемчә бу иң мөһиме саклап калу һәм киләчәк буынга җиткерү өстендә эшлибез. Ансамбльнең тормышы ул инде гастрольләрдән тора дип әйтсәк тә була. Чөнки инде безгә килгән халыкка күп хезмәт күрсәтәбез, үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны, биюләребезне Татарстанда яшәүче халыкка гына түгел, бөтен Россия буйлап сибелгән халкыбызга ирештерергә тырышабыз. Һәм менә шулай ук инде чит илләрдә дә чыгыш ясыйбыз, гастрольләребез безнең бик күп, Аллага шөкер. Мәктәпләрдә Пушкин картасы белән күп чыгыш ясыйбыз, район мәдәният йортларында күп чыгыш ясыйбыз. Менә инде тагын 2 айда biz Оренбург өлкәсенә сәфәр кылабыз. Ымтылалар менә нәрсәдер эзләнергә минем өчен бик тә куәтле һәм инде мин аларга горурланам. Бу вакытта бик талантлы, бик таләпчән. Шуңа күрә без алга барабыз. Яшь алга бара, шуңа күрә иншалла матуритетне гөрләтеп кенә алга барырга тиешбез. Бу бүлмәдә безнең оркестрның репетициясе бар. Карый әле. Бик кызык булды әле бу. Киттем әле мин каушап. Сезнең белән танышуга. Сезнең белән танышуга. Мин бик шат. Һәм мин бик шат. Bir башлагач сәнгатьтән ерак китмик. Сәнгать тарихыбызның бер сәхифәсе. Татар музыка сәнгате чәчәк атуның җанлы шаһиты Җәүдәт Фәйзи. Мәшһүр Урман кызының көе Җәүдәт Фәйзи тарафыннан иҗат ителгәндә аңа бары 22 яшь кенә булган. Ил күләмендә яңгыраш алган Башмагым музыкаль комедиясе 1942 елда дөньяга килә. Композитор Җәүдәт Фәйзи татар халык музыкаль иҗатын барлаучы галим, фольклорчы буларак та безгә кадерле. Ул безнең күңелләрдә киң эрудицияле, зур мәгълүматлы, халыкның ихтирамына лаек композиторыбыз булып сакланыр. Киләсе сюжетта сөекле композиторыбызның музеена сәяхәт кылырбыз. Нигә синең күзләр Татар әдәбиятына һәм сәнгатенә зур өлешләрен керткән Фәйзуллиннар династиясе белән без Казан шәһәренең 167-нче мәктәбендә урнашкан музейда танышырга булдык. Музей 2005 елда ачылган. Бу музейның ачылуының сәбәпләре берничә булган инде. Беренчедән, шушы династия вәкилләре безнең мәктәп укучылары булганнар. Һәм инде микрорайоныбызда шулай ук Җәүдәт Фәйзи исемен йөрткән урам да бар. Без инде балалар белән әлбәттә менә шушы династия вәкилләренең тормышларын өйрәнәбез, иҗатларын өйрәнәбез. Чөнки алар һәр кайсы үзенә бер кызык шәхес, алар арасында композитор да бар, язучы да бар, шагыйрь да бар, хәтта доктор да бар, артист да бар. Бу елны Җәүдәт Фәйзи исеме еш яңгырады. Конкурс, фестивальләр, концертлар да күп булды. Идел буе районында урнашкан балалар музыка мәктәбенә дә Җәүдәт Фәйзи исеме бирелде. Җәүдәт Фәйзи күренекле татар композиторы, Тукай премиясе лауреаты. Ул 1910 елның 4 гыйнварында Оренбург шәһәрендә укытучы гаиләсендә туган. Башлангыч музыкаль белемне Оренбург Көнчыгыш музыка мәктәбендә ала. 15 яшендә Оренбургның татар театрында куелган күз яшьләре драмасын иҗат итә. Кичкенәдән халык җырларын тыңларга ярата. Остается очень много нерешенных вопросов. Әле шешелмәгән сораулар бик күп. Аларның берсе Җәүдәт Фәйзинең милли музейда урнашкан архивы. Әлеге материаллар тикшерелеп, өйрәнүгә, яңартылуга бик мохтаҗ. Архивта композиторның күп кенә шәхси әйберләре саклана. Алар арасында ноталар, хатлар, шәхси көндәлекләр. Фәтхи Бурнашның Кызыл чәчәк пьесасына иҗат ителгән опера, шулай Габдулла Тукайның Кара Әхмәт әсәренә язылган балет та саклана.
Документлар буенча оратория саклануы да билгеле. Ул Гали Кутуйның «Киләчәккә хатлар» дип исемләнгән әсәре. Композиторның архивында шәхси рояле да бар. Ул төзекләндерүгә мохтаҗ. Музыкаль күргәзмәнең түрендә торырлык бит, ди Диләрә ханым. Открытием этого года стало пианино фирмы. Бу Мюльбах пианиносын ел ачышы дип әйтеп була. Анда Җәүдәт Фәйзи 10 яшында уйнарга өйрәнгән. Пианиноның хуҗалары Закир Рәмиев һәм Дәртмәнд булган. Шулай ук Диләрә ханым интернетта барысы да Фәйзуллиннар турында сайтын алып бара. Аны Фәйзуллиннарның нәсел мирасы борчый. Самой большой проблемой является у нас... Мирхәйдәр Фәйзинең туган нигезенә һәйкәл кую иң борчыган проблемаларның берсе. Хәзерге вакытта ул авылда берни дә юк. Бары тик Фәйзинең туып үскән нигезе генә калган. Мирхәйдәр Фәйзи татар драматургы. Кыска иҗат дәверендә 16 оригиналь сәхнә әсәре яза, 7 пьеса тәрҗемә итә. Халык җырлары җыентыгын төзи. 200-дан артык шигырь, дистәләгән хикәя яза, 70 көндәлек дәфтәре калдыра. О нем мало что знают, то есть пожилые о нем, конечно, знают. Безнең Орск шәһәрендә Мирхәйдәр Фәйзи турында бик белмиләр дип әйтер идем. Улы буынаны Галия Бану пьесасы авторы итеп белә. Оренбургта Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге театр бар. Уйлый торгач, халыкка драматург турында иҗади кичәләр аша мәгълүмат бирүне уңай күрдек. Анда музыка, әдәби мизгелләр булды. Фәйзуллиннар нәселен өйрәнү бик кызык һәм мавыктыргыч булып чыкты. Алдагы көннәрдә дә бу эшне дәвам итәрбез. Һава торышы рәхәт булсын, җил давыллар булмасын. Майлы бутка бирмен, майлы бутка Казанда, тәти кашык базарда, һава торышы манзарада. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Һава торышында үзгәрешләр көтелә. Киләсе минутларда тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы Ознакайда болытлы һава урыны белән кар явачак, температура 11 градус тирәсе булачак. Төньяк-көнчыгыш районнарда түбән Кама, Ярчаллы, Алабугада кар явачак дип фаразлана, уртача 10 градус салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗә, Менделеевскида болытлы һава, шулай ук явым-төшем ихтималы зур. Температура 10 градус тирәсе булачак. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән явым-төшем көтелә, уртача 11 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава урыны белән кар 10 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта болытлы һава, шулай ук кар көтелә, 10 градуска кадәр салкын. Чәршәмбе салкын төн көтелә, ә көндез температура тагын күтәрелә башлый. Шулай ук юлларда бозлавык, бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Башкалабыз Казанда алмашынучан болытлы һава урыны белән явым-төшем көтелә, 10 градуска кадәр салкын. Җил төньяк-көнбатыштан атмосфера басымы теркемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар иде. Студиядә Эльвина Насыйбуллина. Сау сәламәт булыгыз. Әйдә, бергәләп бер зур теләк теләп куябыз. Бергәләп, син мине куркытмалай. Сәяхәт кылган илләрне глобуста энә белән тамгалап барыйк та, нәтиҗәдә чын кирпе хасил булсын. Амин, риза. Ихлас теләк, Ходай ихтияры дигән бурынгылар. Адәм баласы гомер буе теләк теләп, аларның чынга ашуына өметләнеп яши. Теләкләрне шушы ук минутта тормышка ашыра башлыйбыз, чөнки хезмәттәшебез Гөлинә Харрасова кызык дөнья сәхифәсендә бүген татлы сәяхәт турында сөйли. Энең бармысың? Бармы? Әзерләп куй. Гөлинә, рәхим ит.
Xeyirli gün, hürmetli tamaşaçılar, tatlı səyahətimizni devam etdik. Əgər də sizni Malayziyada şeygə çağırsalar, onun yanına hiç şiksiz şuşur pisankını təqdim edəcəklər. İkinci türlü bu banandan sumsa bulam. Onu hazırlağı bigirək jinilikən, bunun üçün bananını şiz tartıp deyirge, ona süt, un, şeker, vanil, şimitip kine tuz istərgə kerek. Kelip çıkan qamarını qaşıqqa salıb, qaynap durğan mayğa salası. Sumsalarımızı biraz sikirtib alğaç, sizi balsaqda bulam. Şur pisank hazır. Тағын бір бик тәмле десертны авыз итү үшін Сәғуд Ғарабстанына юл алыйк. Мында қонақларны барбуса бәлісші білән сыйлылар екен. Ғарәпләрнең милли ризыгы маны ярмасы, йогурт, кокос йомышкалары бәдәм чикләүгә кушып пешерелә. Пирог пешеп чыккач, кайнар кигә аның өстенә суда эрителгән шикәр кымсалына. Сироп бәлешкә иңеп беткәч, десертны кисәкләргә бүлеп қонақларга тәкъдим итсәң дә була. Ғиранда булырга туры килсә, сезне будайдан хәлвә белән сыйлаячаклар. Ул биредә сахан дип атала, тәме буенча ирис конфетларын хәтерләтә. Тик аңа Ғиран халкының яраткан тәмләткече зәгъфран өстәлгән. Соханың берничә төре бар икән. Традицион рецепт белән әзерләнгәне сахан хәлвә дип атала. Аңа көнҗе төрлеге бәдәм чикләүгә өстәлә. Иң югары бәяләнгән төре Ғиранның Кумья һәм Зеренде шәһәрләрендә сатыла икән.
Шәйгә тәмтемнәр дигәндә Төркия белән узышырлык ил юктыр ул. Анда нинди генә десертлар тәкъдим итмиләр. Рәхәт лукум, пешмание, пәхләвә, телеңне йотарлык сыйлар. Бүген без бу илнең тагын бер традицион десерты кадаиф турында сөйләшербез. Аның нигезе пешмание, талкыш кәләвәдәге кебек карамельле җипселләр. Бу татлы җипселләргә чикләвек, җиләк җимеш, баллы сироп кушыла. Тулырак рецепты киләсе видеоязмада. Татлы сәяхәтебезне шуның белән тәмамлап торыйк. Бүген ишетәсе яңалыклар сезләр барысы да йөрәгегезгә май, күңелегезгә бал булып ятсын. Бүгенгә менә шулар итен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт яусын, барып кайткан кебек булды. Халкыбызның борынгыдан килгән аш суы үзе бер сәнгать һәм бу сәнгать безгә бик кадерле. Хәтта иң гади камырдан да искиткеч тәмле ризыклар пешереп куялабыз. Чит ил кунакларын да сыйлау оят түгел. Барысы да бездәге милли ашларыбызның шундый тәмле булуына гаҗәпләнә. Татарстаныбызда дөньяның иң тәмле гөбәдиясен, иң тәмле токмачлы аш пешерә торган оста бикәләрне беләбез. Аларның берсе ашсыз устасы Резидә Хөсәенова. Ул бүген ит белән бурыш пешерүнең серләре белән уртаклашыр. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүген сыр ите белән тәмле генә ризык әзерләрбез. Аның өчен инде безгә сыр ите кирәк булыр, кызыл бурыш, сыр, гөмбә, каймак, лимон сугы һәм инде иң мөһиме теләк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче иттән башлыйбыз. Без инде итне йыртылмас өчен пленка куеп тиябез. Бик җайлы, шулай эшләгән вакытта. Менә шундый ит безнең була. Без бүген аны мичтә пешерәчәкбез. Табаны майлап җибәрәбез. Әзер тиелгән итне без табага тезәбез. Лимон сугы өстенә сибеп җибәрәбез. Лимонны әзрәк шулай әйләндерәбез. Шулай әйләндергәннән соң аның сугы әйбәтрәк чыга. Кызыл борыш кирәк булыр безгә. Кызыл борышның инде без аны түгәрәкләп кисәбез. Кызыл борышның эчен алабыз. Менә шундый безгә түгәрәкләр кирәк булачак. Менә безнең борышыбыз әзер булды. Ит өстенә инде без тиелгән борыш сибеп җибәрәбез. Һәм әлбәттә инде туз. Блендерга без менә бу борышыбызны салабыз. Гөмбәне
гімбәні маринатланганда ярый. Нинди игізде, суытқышта бар, шуны kullanırsız. Шулай миксер белән уганнан соң, без аңа 2 кашык каймак салабыз. Хәзер инде без әзер борышларыбызны ит өстенә тизеп чыгабыз. Менә миксер белән әйләндергән гимбәне һәм борышны без шул түгәрәкләр өстенә салып чыгабыз. Әзер итебез өстенә сырны уак угыштан уып, сырны салабыз. Йөз градуслы кайнар мичкә 15-20 минутка итебезне куябыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим, Аллага тапшырдык. Итебез әзер булды. Сез инде бу ризыкны бәрәңге, кыздырган бәрәңге, деге белән табынга бирә аласыз. Мен инде бүген шулай борыш булгач һәм лимон булгач әзрәк яшәшәләр белән генә бизәп җибәрермен. Менә инде хөрмәтле тамашачыларым, сыер итеннән гөмбә белән кызыл борыш белән шундый тәмле итеп ризык әзерләдек. Ашларыгыз тәмле булсын, исән-имин яшәгез. Рәхмәт, ашабалды, хәзер эшне дәвам итик. Адаклы татар композиторы Нәҗип Җиһановның кызыклы фикере. Производствода көненә 500 туңдыргыч ясалырга тиеш дигән план куела да, шуңа ирешелә. Ләкин иҗат эше ул башка, бигрәк тә композиторлар, рәссамнар иҗаты. Профессиональ композитор булып ирешү өчен кеше бала чактан укырга тиеш. Башта музыка мәктәбендә, аннан училищеда, соңыннан консерваториядә. Җитди музыка белән шөгыльләнүчеләр исә үз-үзен аямыйча еллар буе укырга, иҗат итәргә мәҗбүр. Яшь композитор Зөлфәт Вәлиуллин турында киләсе сюжетыбыз. Сүзгә көйен салып Зөлфәт күпләр йөрәгенә бирә моңлы дәрт. Бер сагышлы итә ул сине, әтәлисең икән күтәрә күңелне. Аның һәрбер эше кабатланмас. Гади дә шул вакытта күңелгә үтеп керерлек якында. Язган көйләре һичшиксез классикага әйләнә. Безнең авылда музыка мәктәбе юк иде. Мин үзем чыгышым белән Лайшыр районы Пәре авылыннан яшел уҗым өстеннән салкын октябрь айларында күрше авылга йөреп уку. Миңа калса менә мондый әйбер күп балада юк инде ул. Чөнки мәктәпләр бөтен җирдә бар, мәктәпләр ачыла, Аллага шөкер мәктәпләрдә, авылларда да мәктәпләребез бар. Ләкин ул вакытта менә ул хатирәләр, ул шул кадәр уйлап калган. Аның теге ул буран булса да, ул андый ук салкын түгел, чөнки син беләдең, син кайдыр барасың, син яңа белем алырга барасың. Менә шул омтылыш белән без ул вакытта балачакны ничектер тиз генә уздырып җибәрдек. Һәм менә ул хәле җитми хәзер. Хәзерге балаларда айруча. Ул бала чакта үзлегеннән җырларның көен отып, авыл концертларында үзешчән җырчыларга уйный торган була. Тик бер көнне аның башына мондый уй килә. Ә нишләп әле минем үземә көй иҗат итмәскә? Шулай 7нче сыйныфта укыганда тәүге җырын яза. Мин уйлаган идем бухгалтерия юлы буенча китергә. Ләкин менә Аллаһ Тәгалә ул күрә, ничектер бурып җибәрде, бу юлын барып чыкмады. Һәм мин 2009 елда Казан музыка коллеҗына укырга кирдем. Аны уңышлана тәмамлап киттем. Аннан соң 13 елда Казан дәүләт консерваториясына документларымны тотып, анда тапшырдым. Анда Аллага шөкер аны 5 билгеләрне тәмамлап, укып бетереп, менә хәзер үз тормышымны бер дә үкенмим, музыка белән бәйләнгән, үз тормышымда менә шушындый үземә көнлек ипием булса да, акча эшләп кайтырга була шушы эшем белән. Мин илһамны тормышның үзеннән алам. Аннары тагы шул ягы бар. Берничектә илһамны көтеп ятып, менә сиңа мәсәлән кушалар җыр язырга, сорога иртәгә.
Син илхамны көтіп ятсаң, ул иртәгә дә узып китә, ул 3-нче көнне дә узып китә. Шуңа күрә ул утырып, бераз менә инструментны урысча әйткәндә щупать итмәсәң, ул илхамда килми. Миңа калса илхамны менә шулай алырга була. Ул үзеннән үзе килә. Әгәр дә син беләсең икән, нәрсә эшләргә кирәк. Музыка бит ул күп кенә актерлар да әйтә. Fikir ул баштан баш миендә йөртәбез без аны. Музыкада шулай баш миендә туа, ул узак баштан баш миендә уйланып йөрелә. Уйлап карасаң, кеше башына ничек шундый моңлы, тетрәндергеч көйләр туала икән ул. Һичшиксез, бу Аллаһы Тәгаләдән бирелгән сәләттер. Башкача моны аңлатып та булмый кебек. Бер очрак бар. Шулай яз көне бәрәңге утыртканда, ял итәргә кергән вакытта инде бер җырым язылды шулай. Көтмәгәндән утырдым фортепианога, бар иде сүзләрем. Ул сүзләрнең авторы Зөләйха Камалова. Кин үзем яздым "Сөйклем" дигән җыр. Әлегәчә ул җыр яшьләр арасында популяр булып йөри. Аллага шөкер, менә ул җыр тыңланыла. Син харшланып китә аласың хәзер? Әйдә, хәзер. Зөлфәтнең көйләренә язылган җырларның сүзләре дә тирән мәгънә белән тула. Монда мәхәббәт тарихының барлык төсмерләре дә чагылыш таба. Авыр чакта терәк булып, күкрәгендә йөрәк булып, синең өчен мизгел саен мин тибәем сөйклем. Күп сонлы бәйгеләр лауреаты, композитор Зөлфәт Вәлиуллин көйләр генә язып калмый, укытучы булып ташлый ул. Гомумән әйткәндә, сәләтсез бала юк. Мин аны гел атанларга да әйтергә тырышам. Һәрбер баладан инде дә булса сәләт ул бар, ләкин аны үстерергә кирәк. Әлбәттә, ул теге укырга кирдем дә менә 1нче класска, мин иртәгә инде уже фортепианда беләм дигән сүз түгел. Менә мин фортепианда өйрәнер өчен минем китте 20 елдан артык вакыт. Сез уйлап карасыз, 20 ел. Ул бит әле көн саен аны яңартып тора кирәк. Ул онытыла. Зөһрә белән без бергә укыдык дип әйтә алам, Казан дәүләт музыка көллиятендә. Ләкин ничектер бер-беребезне күрмичә йөргәнбез. Шундый момент бар, һәм менә укып бетереп, инде 5 ел узгандан соңына без ничектер менә шулай бер мәҗлестә танышып китеп, сөйләшеп китеп инде, менә хәзерге көндә кичкенә генә малайыбызны үстерәбез. Менә шундый кызыклы очрак. Музыка язу, ул нәрсәдер иҗат итү бик авыр. Иҗат иткәндә әлбәттә ул да булыша, чөнки ул белеме буенча җырчы. Кай вакыт миндәннән киңәшләр сорыйм, кайбер теге ноталарны, менә шушыны алып каралы, ничегрәк бу җырчыга булыр икән, бу нотаны тарта алырым икән дип. Мин ир-ат җырчыларга язганда үзем дә тикшереп карыйм. Иҗат дулкыныннан соң кайнап кайткач, өйдә тыныч кына хатының теге тәмле чәйләр әзерләп, үзенчә сине сый-хөрмәт белән сыйлау, минемчә бу аеруча үзе бер бәхеттер. Бу бәхет Вәлиуллин гаиләсеннән бер кайчанда китмәсен. Бик күп еллар иҗаты белән безнең күңелләрне җырлатсын, юатсын иде. Талантлы. Җанга рәхәт кешеләр белән аралашканнан соң, үзең дә илһамланып, тормышыңның ямен, тәмен күрә башлыйсың кебек. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Бездә кунакта Казан шәһәре башкарма комитеты аппаратының тел культурасы өлкәсендә милли сәясәтне гамәлгә ашыру бүлеге белгече Рания Хөсәйнова. Рания, саумысыз, хуш килдегез. Хәерле көннәр, исәнмесез. Бүген көндә бик күп фестивальләр уза. Гәүһәр фестивале. Нәрсә ул, менә шуның асылын ачыклагыз әле. Әлеге фестивальның башлану тарихын искә төшерсәк инде, 2021 елда Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Казанның паркларында һәм скверларында, җәйләрендә хәрәкәттә бәрәкәт, спорт һәм иҗат дәресләре башланып китте. Әлеге проект инде узган елда уңышлы гына дәвам итте. Әлеге проект буенча бик күп уңай бәяләр алганнан соң, әлеге проектны Казанның 20 мәктәбенә кертеп җибәрү идеясе туды. Һәм инде шуның белән бер рәттән сөйләм осталыгына өйрәтү буенча сөйләп проекты да Казанның 20 мәктәбендә үткәрелә башлады. Менә инде 2022 елның яз айларында әлеге проектлар 4 ай дәвамында дәвам итте. Һәм инде май айында Казанның 18-нче күп профильле гимназиясында проектларның йомгаклау чарасы узды. Һәм әлеге проектлар 2022 елның көз айларында да уңышлы дәвам итте. Шуның белән бер рәттән Казанның 10 балалар бакчасында да сөйлә һәм хәрәкәттә бәрәкәт проектлары үткәрелә башлады. Димәк, бер караганда бу хәрәкәттә бәрәкәт һәм сөйлә проектларының нәтиҗәсе буларак ниндидер бер аерым чара, шулай бит?
4 ай дәвамында Казанның 20 мәктәбендә һәм 10 балалар бакчаларында 800-гә якын укучылар һәм балалар бакчаларында тәрбияләнүче 250-гә якын укучы шөгыльләнде. Биредә инде менә алар 20 дәрес үттеләр. Менә бүген инде 7 февраль көнне сәгать 3-тә Казанның Чулпан мәдәният үзәгендә әлеге проектларның йомгаклау чарасы узачак. Биредә бер сәхнәдә 2 сәнгать төрі бию һәм нәфис сүз осталыгы бер-берсенә үрелеп биреләчәк. Катнашкан, укыган шул дәресләрне үткән балалар димәк чыгыш ясаячак, шулай бит? Әйе, балалар чыгыш ясаячак, шулай ук остазларның да чыгышлары көтелә. Әйтергә кирәк, катнашучылар бик күп, бу саллы саннар әйттегез сез. Шулай бит, димәк, кызыксынучылар арта бара. Әйе. Бу бит инде беренче тапкыр гына үткәрү түгел. Бу инде менә икенче тапкыр үткәрү, ләкин фестиваль форматында беренче тапкыр оештыру инде бу. Менә инде остазларның дәресләрен үткән укучыларның күзләрендә очкынны, эшнең нәтиҗәсен күрү, 2 проектны берләштереп, фестиваль ясау идеясына китерде. Һәм инде шуны да әйтеп китерергә кирәк. Әлеге фестивальнең гәүһәр дип аталуы да юкка гына түгел. Чөнки инде менә һәр баланың күңелендә яшерен талантлар, асыл ташлар яши. Әлеге талантларны бары тик күреп, дөрес юлга этәреп кенә җибәрергә кирәк. Һәм инде алай гына да түгел, һәр балалар үзләре кыйммәтле таш. Исеме туры килә инде әлеге чараның. Әйе, халык җәүһәрләрен үзләренә сеңдерсәләр, әлеге ташлар тагында ныграк балкып яныр, аларның кыйммәтләре, матурлыгы да артыр. Остазлардан да тора. Үзегез дә шундый матур сөйлисез, сөйлә проектын алып баручы остаз кебек хәтта күз алдына киләсез. Менә катнашучыларның тәэсирен сорыйсы килә. Менә шул катнашкан мәктәпләр бит инде алар икенче мәртәбә булса да кайберләр бәлки кабатланып та барадыр мәктәпләр. Алар менә үзләре нинди тәэсирдә, алар канәгатьме, яки нәрсәдер җитеп бетмиме, тагын ничектер үзгәртергә телиләрме? Алар бик тә канәгать. Менә узган ел булган мәктәпләрнең кайберләрендә быел да дәвам итте. Алар һаман да әйтеп киләләр инде, бездә алга таба да оештырсагыз дип. Алар бик тә канәгать инде әлеге проекттан. Чөнки инде менә шушы танылган телевидение алып баручыларыннан, танылган театр артистларыннан, профессиональ биючеләрдән шулай дәресләр алу, бу үзе бер зур бәхет, бу һәркемгә дә эләкми инде. Димәк, дәвамы булачакмы соң инде бу проектларның? Без инде алга таба да дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз инде. Чөнки менә әгәр дә инде шушы проект аша яшь буында татар теленә, татар биюенә мәхәббәт уяталабыз икән инде, димәк без дөрес юлда. Менә эшнең нәтиҗәсен күргәндә генә бит инде эшләү рәхәтрәк, күңеллерәк. Шуңа. Шулай бер дәвамы була күрсен, файдасы тия күрсен. Менә шул чара гәүһәр ул бит инде махсус ниндер программа төзелә, сценарийлар языладыр, әйме? Һәм кемнәр карарга килә ала әлеге чараны? Махсус чакырылган кешеләр генәме яки теләге булган өлгергән кешеләр барысы да килә аламы? Теләге булган һәр кеше дә килә ала, чөнки чарага керү бушлай. Шулай ук инде әлеге проектларда катнашкан барлык укучыларны да чакырабыз инде. Мәктәп укытучыларын, директорларын, шушындый проект барлыгын күрсеннәр инде барысы да, кызыксынсыннар. Бик зур рәхмәт, Рания. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Эшеңдә уңышлар теләп калабыз һәм әлеге син сөйләгән чаралар, ягъни шул бию, сөйләм телен байыту өстендәге эшләр шуннан да нәтиҗәле булсын һәм уңышлары бары тик безне сөендерсен иде. Амин, шулай булсын. Тапшыруга килгәнгез өчен рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт чакыруыгыз өчен. Кием кеше турында шактый бай мәгълүмат бирә. Кигән киемендә кешенең һөнәре дә, характеры да чагыла, ул хәтта социаль билге булып та тора. Хәрбиләр, спортчылар кия торган айрым киемнәр бар. Бу киемнәр кешенең җәмгыятьтәге роле, коммуникатив статусы турында хәбәр итәләр һәм кешеләр арасында билгеле бер элемтә урнаштыралар. Рәсми аралашу өчен банкетлар, бәйрәмнәр өчен махсус киемнәр кияләр. Фрак, смокинг, бәйрәм күлмәге, әмма бу киемнәрне киюнең билгеле бер тәртибе була. Фрак киеп урамда йөрмиләр, бәйрәм күлмәге киеп пикникка чыкмыйлар. Ул барлык таләпләргә җавап бирсен. Хатын-кызлар өчен кием мәсьәләсе тагын да четерекле. Кыскасы, игътибарыгызны киләсе сюжетка юнәлтик. Шулай да киемеңә карап каршы алалар, миңә карап узаталар. Күпләр өчен эшлекле стиль, сорылык, күңелсезлек белән тиңдәш. Әмма дизайнерлар моның белән килешергә җыенмый һәм дөрес эшли дә. Бүген офис киеме бик күп үзгәрешләр кичерә. Үзем дә күп еллар офиста эшләгәч, әйтеп китәсем килә. Хатын-кызның мәҗлесләрдә генә түгел, эштә дә, өйдә дә матур буласы килә.
Шуңа күрә безнең максатыбыз хатын-кызларга эш киемендә матур, сыйфатлы булганын күрсәтергә. Офис модасын барлауны төстән башлык. Дресс-кодның бүгенге заман нормалары классик палетрны төрләндерү мөмкинлеге бирә. Яшел, зәңгәр, бордо, кирпеч һәм башка төстәге киемнәрне дә рәхәтләнеп сайлый аласыз. Төсләргә килгәндә, дизайнерлар төрле принтларга да игътибар итәргә киңәш итәләр. Мәсәлән, клетка булырга мөмкин. Клетканың да төрле размерларда, төрле төсләрдә. Офис модасында жакет һәм пиджак та мөһим урын алып тора. Быел аларның кыска вариантлары да актуаль. Бәрдә эшлекле стиль дигәндә күз алдыбызга беренчедән үк костюм килеп баса. Костюмның да ул шалбарлы костюм булырга мөмкин, итәкле. Итәкләргә килгәндә, соңгы вакытта хатын-кызлар күбрәк иркен модельләр ярата. Мәсәлән, менә монда теге юбка полусонсы дибез инде без. Менә мондый модельдә күбрәк билле модель. Әгәр дә хатын-кызның үзенә нәфислек кертәсе килә икән, шулай ук эшкә, офис стильгә күлмәкләр дә өстән була. Җидди эшлекле тандемга нәзакәтлелек өстисегез килсә, костюмның итәклесен сайлагыз. Нейтраль төсләрне аксессуарлар ярдәмендә боятыгыз. Эшләпә, беләзек, муенса алкалар, сумка, булар барысы да образны тулыландырып җибәрә. Мода модадан чыга, ә менә стиль һәр вакыт сезнең белән кала. Коко Шанельнең бу сүзләре көндәлек офис киемнәренә дә кагыла. Үткәнне барлык, киләчәккә атлык, бүген яшик. Лениногорск мөхтәсибәтендә узган мөселман яшьләре арасында республика күләм чаңгы ярышы нәтиҗәләре билгеле булды. Чаңгы ярышларында барлыгы 11 районнан 5 вакыт намаз укучы мөселманнар көч сынашты. 2 чакрымга сузылган трассада беренчелекне Кукмара чаңгычылары яулады. Икенче урынны Теләче һәм 3нче урынны Лаиш төркемнәре алды. Дөньяда булган башка яңалыкларны хезмәттәшебез Алия Сәлимҗанова җиткерер. Җиңү поезды күчмә музеенда наци җинаятьчеләренә бәйле Нюрнберг, Токио һәм Хабаровск хөкем процессларына багышланган яңа экспозициялар ачылган. Әлеге экспозицияләрнең авторлары Невский Баталис иҗади остаханәсе белгечләре. Оешманың матбугат сәркатибе Маргарита Попова әйтүенчә, хәрби трибуналларга багышланган әлеге күргәзмә берничә өлешкә бүленгән. Музейга килүчеләр хөкем процессларында катнашучыларның гипстан ясалган сыннарын фотога төшерә. Кайберләре өчен костюмнар хәтта махсус заказ белән тектирелгән икән. Рәссамнар һәр образны архивтагы фотолардан карап эшләгән. Җиңү поезды 2020 елдан бирле Россия белән Белоруссия буенча сәяхәт итә. Күчмә музеенда 2 илнең 124 шәһәрендә тукталыш ясарга өлгергән. Әлеге күргәзмә Бөек Ватан сугышының төп тарихи вакыйгаларын чагылдыра. 50 градус салкында иҗат өчен киртә була алмый. Якутск шәһәрендә узган кышкы пленэрда катнашкан рәссамнар суыкка пумала һәм мольбертлары белән чыккан.
Пленер СССР академигі Афанасий Осипов исемендәге рәсем галереясы тарафынан оештырылган. Мондый шара җирле рәссамнар арасында бик популяр. Ул Якутскида 2018 елдан бирле үтә. Быел ачык һавада рәсем ясау академик Осиповның 95 еллыгына багышланган. Мне сначала показалось, что... Мондый суыкта рәсем ясарга чыгучылар булмас дип уйладык. Безнең якут халкы бик актив булып чыкты. Моңа без шатландык. Пленарда катнашучылар билгеләп үтүенчә, мондый шартларда рәсем ясау кызыклы тәҗрибә. Ә салкын һич тә иҗатка кертә түгел. Сауларымысыз, хөрмәтләребез, бер-беребезгә ничек эндәшүнең, гомумән исемнәрнең шуннан да тәэсире бар. Матур яңгырашлы, мәгънәле исем, ул бит бәхет чыганагы. Борынгы заманнарда әле кешеләргә исемнәр кушылмаган була, алар төркем-төркем ыру булып яшиләр. Һәр ыруның үз исеме булган. Соңга таба һәр кешегә айрым исемнәр бирелгән. Һәм һәр кешегә үзенең исеме гомерлек юлдаш, иң матур сүз булып яңгыраган. Ул милли дә, мәгънәле дә, затлы да булырга тиеш. Тапшыруыбызның исеме дә матур яңгырый. Манзара. Кайнар сәламлибез сезне, кадерлеләребез. Күз алдына китерәсеңме, исемнәр булмаса, без һаман бер-беребезгә дип йөрер идек. Син Татар дәүләт җиһанди ансамбль бинасы буйлап экскурсия үткәрәсең икән? Үткәрәм. Республикабызның йөзү кашы булган Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы белән якыннанрак танышырбыз. Сталинград бәрелешендә җиңүгә 80 ел булды. Бөек Ватан сугышы музей мемориалында Иделдән ныгытма дигән күргәзмә ачылды. Сталинград сугышы юбилеена Казанда уникаль күргәзмә ачылды. Сталинград җиңүенең 80 еллыгын бәйрәм итүгә багышланган экспозициядә 50дән артык экспонат тәкъдим ителде. Сугышта катнашучыларның фотосурәтләре, документлары, шәхси әйберләре, шулай ук сугыш кырында табылган танклар һәм самолетлар детальләре. Бөек Ватан сугышы тарихында гына түгел, Икенче бөтен дөнья сугышы тарихында тамырдан борылыш булган әлеге сугыш Совет халкының каһарманлык үрнәге булып тора. Ә без үз чиратыбызда андый афәтләр кабатланмасын дип телибез. Бөек Ватан сугышында Сталинград өчен барган бәрелешләр тарихта бөек борылыш чоры буларак теркәлгән. Ул 200 көн дәвам итә. Быел әлеге кан кыйгыч вакыйгаларга шул исәптән Сталинград җиңүенә 80 ел булды. Бөек Ватан сугышы музей мемориалында Иделдә ныгытма дип аталган күргәзмә ачылды. Экспозициядә 50дән артык экспонат тәкъдим ителә. Выставка наша показывает и различные рода войск, которые... Әлеге күргәзмәдә Сталинград бәрелешендә нинди төр гаскәрләре катнашканын да карап белергә була. Биредә тәкъдим ителгән фото һәм документлар аша без аларның тарихын сөйлибез. Сугышта катнашучыларның фотосурәтләре, документлары, шәхси әйберләре дә урын алды. Бу бәрелешләрдә 100 меңнәрчә татарстанлы да катнаша. Шул исәптән республикада 2 укчы дивизия тупланып Сталинградка озатылган була. Милләттәшебез Советлар Союзы каһарманы, Сталинград батыры Гани Сафиуллинга багышланган айрым фотосурәтләр тупланмасы да ясалган. Ватан төбәк иҗтимагый яшьләр оешмасы белән берлектә оештырылган күргәзмә берничә тематик бүлектән тора. Речниклар, танкистлар, авиация һәм медицина комплекслары. Мы как раз постарались представить здесь те экспонаты, которые привезены нашими коллегами-поисковиками республики. Татарстаннан киткән хезмәттәшләребез Волгоград янында эзләү эшләре алып бара. Әлеге күргәзмә өчен яу кырында табылган экспонатларны да алып кайттылар. Сугыш кырында табылган танк һәм самолет детальләре дә бар. Шушы выставка миңа ошады, чөнки монда безнең тарихыбыз, монда безнең бабаларыбыз, монда безнең тарих вакыйгалары, бу тарих вакыйгалары безгә булыша, чөнки бездә патриотизм, шундый гаделлек, батырлык, рух, духлары үсәргә кирәк. Һәр Татарстанда торган кеше, һәр Россиядә торган кеше үз тарихын, үз булган бөтен тарих вакыйгаларын белергә тиеш минемчә. Бүгенге көннең сорауларына җавап табарга, үсеп килүче буынны тәрбияләүгә дә үз өлешен кертә әлеге күргәзмә.
20 ел Яңа ғасыр телеканалы эфирда. Яңа ғасыр телеканалы татарларының бай мәдәниятле бірдәм халық болуын бүтін дүнияға таныта. Біз әсерлі ізлі тарихта бірде тапсыз күзгі біз деген бейік тұқайыбызда. Телеканалының соллы ізлі тарихын еске алып, өткенлеріні барлық. 20 ел Яңа ғасыр телеканалы эфирда. 20 ел біз Татарстан тұрмышындағы барлық вақиғаларны яқтыртып барабыз. 2013 елның бұл күнләрендә Татарстанда дайверларны хөрмәтләделәр. Алар жер шарының иң салкын урыны Аймакондағы күлгә чумып, дөнья рекорды куйды. Тагын 2 елдан әлбәттә дин әһелләре арасында спорт ярышлары булып узды. 2020 елның 7 февралендә Рөстәм Миңнеханов тантаналы шартларда фән һәм техника өлкәсендә дәүләт бүләкләрен тапшырды. Тагын 2 елдан Камиля Вәлиева Пекиндағы қышқы Олимпия ойындарының команда ярышларында иректе программада җиңүгә иреште. Әлбәттә, интернет күп кенә эшләрне җиңеләйтте, әмма уңай якларыннан тыш күп кенә тискәре яклары да килеп чыга. Интернет кешеләрне үзенә йота башлады. Шул сәбәптән без хәтта өйдә дә bir-birimiz белән аз сөйләшәбез, күтәреп күзебезгә карарга да, күзләргә карарга да онтабыз. Менә шулар. Интернет пәрәүзендә безне һәр даим куркыныч көтеп торырга мөмкин. Интернет шелтәреннән кирәкле материалны дөрес итеп сизеп ала белергә кирәк. Интернетсыз яши алмыйм гомумән. Комментарийларны юк, үз салып чыгам, да мин ул комментарийлар күп түгел, күп шул 70-80 микән инде. Поездга билет та сатып алак, мин шуннан хәтта кирәк булганда. Интернетта кешеләр арасында төрле дошманлык барлыкка килергә может. Һәм очраштык. Очрашкач инде бүтән аерылышмадык. Интернет һәр көннең тормышында үз урынын алды. Резида ханым да күпләр кебек, хәзер хәтта рецептларны кул эшләрендә шуннан гына карыйм ди. Хәзер асат инде шундый менә интернетка керәсең дә фатир түләүләрен, газ түләүләрен, ут түләүләрен шунда асат кына идән түлисең дә куясың. Шундый асат замана хәзер. Вакыт әрәмитәсе юк менә. Барсына да бит барасы бар, чират торасы бар, кеше күп була анда. Интернет кибетеннән әйбер алсаң, мәсәлән, почтадан синең посылкаң кайсы урында, кая җиткән, шуны да күреп була. Хәзер теләгән фильмыңны кереп карарга, теләсәң уеннар уйнарга һәм электрон вариантта түләүсез китаплар алырга мөмкин интернетта. Фәннур хәзер нәкъ менә шундый китапны уку белән мәшгуль дә. Мәсәлән, шул диплом язырга, төрле рефератлар, интернетсыз күз алдына китереп булмый. Мәсәлән, кай библиотекада беркем дә кереп утырып китап укып реферат язмый. Барса интернет аша эшләнә. Үз ярыңны, парыңны табырга да мөмкин интернет киңлекләрендә. Дөресен генә әйткәндә, интернеттан танышу минем өчен гел ничектер теге җитди түгел иде дип әйтәм. Шуңа күрә ул миңа язгач, булай гел бит инде язалар, әле ул вакытта мин эшли генә башлаган идем, үзем дә телевидениедә язган кешеләр күп иде дигәндәй, аны айырып карадым мин. 2 айдан ул миңа яңадан яза башлады һәм без шунда хәлләрне сорашып, язышып, беренче тапкыр очрашкач, инде бүтән аерылышмадык, өйләнештек һәм хәзергә хәтлек бергә. Ә менә бер кешенең Казанга күчеп килүе, татар кызына өйләнеп монда төпләнүенә Фәнис Җиһаншинның интернет челтәренә куеп барган Казан фотолары сәбәпче булган. Иң кызыгы урамда исәнләшәләр дә, ник син безнең белән исәнләшмисең диләр. Без бит таныш диләр. Мин инде башымда теге җигән бөтен нейроннарымны кайда таныштык икән, нәрсә булды икән дип. Мин сезнең менә шушы көнне куйган шушы фотогыз астына лайк куйдым бит. Инде бер сайтта комментарий яздым бит дип, сез әле миңа рәхмәт дип җавап бирдегез ди. Кичәгенә театрына кайтып бик матур спектакль карадык. Ул спектакльнең дә нәкъ шушы көнне булачагын менә интернет
tarafından bilip aldık. Çünkü tiyatrlarının bütünüsünde akkauntlары var. Şuna göre qayсы көне нинди спектакль һәм кемнәр уйнаганнарын без бик яхшы һәм тамашачылар да бик тиз белеп торалар. Интернетның тискәре яклары да шактый, әмма аларны булдырмау кешенең барыбер үзенә кайтып кала. Февраль айының сейшәмбе көнендә билгеләп үтә торган бәйрәм ул интернет куркынычсызлыгы көне. Бу хакта журналист, интернет киңлегендә актив эшләп килүче журналист, медиа белгеч Данил Сәфәров белән сөйләшергә дип очраштык. Данил, сәлам, хош килдең. Исәнмесез? Хәерле. Аллага шөкер. Яра, bütün парольләрен хәтерлисеңме? Синекенме? Минекен дә беләсеңме ни? Шулай андый мөмкинлекләр дә бар хәзер, чөнки ул менә теге вату диләр индәйме, кешенең шәхси битенә кереп төрле мәгълүматлар тарату, аларда бик күп. Әйдә, шуннан ук башлыйк әле, менә шул ватулар дигәндәйме? Менә телефоныбызга бит инде без күбрәк телефон аша эшлибез интернетта, ул компьютерлар, санак һәм ноутбуклар аша эшләүчеләр, ул һөнәри кешеләр генәдер күбрәк. Менә ничек үзеңне сакларга менә шуннан? Шуннан да менә сез әйттегез, бәйрәм, шундый бәйрәм дип. Мин моны теге бик бәйрәм дип атамасым, нишен дигәндә, кай вакыт ул интернет куркынычсызлык шундый хәлләргә китереп чыгарга мөмкин, анда аяныч хәлләргә шулай бит. Һәм без сакланырга тиеш. Шуннан да элек менә мин хәтерлим, бер генә пароль бар иде. Ул да булса электрон почтаныкы. Хәзер бит инде һәрбер кушымтада, һәрбер сайтта, социаль челтәрдә бөтенесендә анда банк карталарының, банкларның һәм башкасы. Шуннан да аларны истә калдырып булмый. Безнең бош мәрсәчек сыйдырадыр бар. Бөтенесенә бер пароль куллануда дөрес түгел. Юк инде әлбәттә, бу иң куркынычы, барысына да бер пароль куллану. Һәм дә парольләрнең дә теге иң еш куллана торганнары исемлеге бар. Ул да булса 1 2 3 4 5 әйтгәндә яки улыңның, кызыңның исеме яки башкасы. QWERTY дигән бит инде компьютердагы теге клавиатурадагы комбинация. Иң яхшысы пароль ул бер нәрсәгә дә ошамаган булырга тиеш. Анда булырга мөмкин хәрефләр, зур хәрефләрдә, зур регистрлы, кечкенә регистрлы хәрефләр, саннар һәм символлар. Тыныш билгеләре. Тыныш билгеләре булырга тиеш. Менә мондай парольне үзегез дә уйлап чыгарга мөмкинсез. Пароль генераторлар да бар, сезгә генерацияләп бирергә мөмкин парольне. Һәм иң яхшысы аларны ныклап саклау инде. Менә шул. Кая сакларга иң яхшы? Башта саклап бетереп булмый. Буладыр да инде бәлки. Башта саклап бетереп булмый, һәм дә парольләр саклый торган айрым программалар бар. Анысына да мин киңәш итмәс идем, ни өчен дигәндә ул беренчедән катлауларландыра, икенчедән тагын да кеше куркырга мөмкин. Ярар, бөтен парольләремне менә шушы роботка тапшырдым да, ул мин алдамас микән дигән шикелле. Шуңа күрә мин гомумән киңәш итер идем, элеккегечә аласыз кагаз бите, A4 битендә бөтенесен язасыз шул парольләрнең, яңаларын өстәп барасыз, һәм ул кагазны үзегезнең һәр вакытта да теге ниндидер бер сандыктамы кая саклыйсыз документларыгызны. Җиде язагасында шул кагазны саклыйсыз. Моның бер ниндәй дә ояты юк. Моны теге сезнең балаларыгыз да сездән көлмәячәк. Нишлисең, әни дәвани дип, иң яхшысы шул. Мен калсам. Демәк, без сезнең парольләрегезне кайда икәнен белдек. Сандыгымда булса, белер идегез. Аннары сисе килә, инде нинди дә булса, әйтик, кушымталарда, анда бик үк мөһим булмаганнарда истә калдыра торган парольләр булырга мөмкин сезнең. Хәзер бит инде парольләрне вату ул кеше карамаганда түгел, аны кешеләр ватмый, аны роботлар вата, шулай бит. Һәм дә, мәсәлән, роботлар алар татар телен бик яхшы белми, һәм аларның базаларында татар сүзләре юк. Бик киңәш бу. Татар сүзләрен кулланырга әлегә баягы нинди цифрлар өстәп, мен калса иң яхшысы. Татар шрифты бар, чөнки татар шрифты, юк, татар шрифтын мин кулланырга киңәш итмәс идем парольләрдә. Ни өчен дигәндә, монда төрле теге кодировка. Бүтән җирдә кулланып булмаска мөмкин. Кодировкалар мәсьәләсе килеп тыгылырга мөмкин. Монда иң яхшысы инде инглиз хәрефләре, латин хәрефләре белән. Татар сүзен. Данил әфәнде, менә шундый сорау сезгә. Интернет безнең дошманыбызмы, әллә инде ул безнең дустыбызмы? Ничек куллануга карап тор. Мин бу мәсьәләгә, бу сорауга инде теге шактый җавап биргән бар, инде кабатлау булырга мөмкин, бәлки ишеткәннәр дә ишетмәгәннәрдер. Менә ул көрәк белән бәйле, көрәк белән чагыштыралар. Менә көрәк ул безнең дошманмы, яки дусмы? Ничек куллануга карап? Ничек куллануга карап? Бәрәңге казысаң, ул безнең дус. Doğru duz. Əgər indi birəsinə tundursan, şul kürək bilən, ol bizning düşman. Şuna görə bulay deyib. Şuyda artıq mağub gitməskə kirəkdir degen işlər birələr indi. Həzir tağım, mənə aның sözü tatarşağa tərcüməsi var mı ikən bilməyim də, mənə sılqı deyib, zəymi? Көп işraqda telefonlarını vatu işrağında, naq mənə şulay bulaydı. Mənə nişik indi sindən mənə sılqı kildi də, mən onu açıb qaramıyım, deymi?
Яки менә Зөлфия миңа җибәрде. Иртәгә менә тапшырын шул туры темада Данил килә мәсәлән. Шул ссылкага кер дә өйрәнәйме? Без аны уйламыйча да керәбез дә китәбез. Менә бу очракта ничексең үзеңне сакларга? Телефонга нинди дә булса вируска каршы төрле программалар урнаштырыргамы? Яки һәр вакыт андый ссылкалар килгәндә аны тикшереп өйрәнеп караргамы? Әлбәттә, программалар бар, антивируслар бар, әмма аларны кулланганчы да әле бераз уйларга була. Менә сиңа һәрбер килгән әйбергә кермәскә. Чөнки бигрәк тә менә олорак яшьтәге әниләр, дәвәниләр, бабайлар кирип китә бит инде бер катлылыгы белән, шулай бит аларны гаеп итеп тә булмый. Әмма дә ләкин сак булырга кирәк. Но минем монда әйтә алам, татарлар бераз гына бу яктан ничек дип әйтим, ышанучан. Юк. Татарлар монда бер яктан biraz gına bir instrumentlari бар. Мәсәлән, biz gil tatarcha сөйләшәбез икән, безгә bir роботтан килә русча. Мәсәлән, мин кем беләндер gil tatarcha сөйләшәм, миңа аннан bir zaman килә, положи мне, пожалуйста, на счет 100 рублей дип, яки анда 1000 рублей дип. Инде монда уйларга була, мондый тел белән минем дустым минем белән сөйләшми дип уйларга була. Чөнки менә бу роботлардан килгән, менә бу мошенниклардан килгән хәбәрләр, алар гадәттә менә акча сорау белән бәйле бит инде. Һәм менә безне караучы улы яшьтәге беренче чиратта абыйлар, апалар, алар сак булсыннар иде менә бу акча сорауларга. Монда да үзебезнең татар телебез саклап кала. Тагы бер очрак, бу күбрәк менә шул матди чыгымнарга, матди алдауларга кагыла. Телефонга менә шул банк картларын бәйләү никадәр сиңа куркыныч тудыра, яки аны менә түләдең дә бәйләүне ышкындырырга кирәкме? Яки ул гел бәйләнеп йөрсенме? Куркыныч юкмы? Менә бу очракта нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Монда төрле версияләр бар бу хакта. Инде хәзер дөресен әйткәндә күп кенә ресурсларда бу яхшы гына эшли, куркыныч та түгел шикелле. Ниндидер теге автоплатеж мәгълүмат чыга да, теге эш кодны гына кертәсеңгә түләдең, куйдың, бетте. Уңай. Әмма дә ләкин кайбер кешеләрнең шундый позициясе бар, алар ике карта тота. Бер картада, мәсәлән, күбрәк акча тотыра, анда 50 мең, 100 мең булырга мөмкин. Берсендә 2-3 мең, 4 мең, 5 мең, 10 мең сумга кадәр һәм шуны гына күрсәтә төрле ресурсларда. Әмма бу картасы аның бер кайда күрсәтелмәгән. Түләү лимиты булган җиргә генә, яки шул картаны моңа күчерә дә инде шуның белән генә түли бәйләнгән очракта, инеме? Моның мәгънәсе шунда, бер картаның интернет төрле сайтларда күрсәтелгән, ә бер картаның номерын бер кеше дә белми. Әйбәт, бер вариант шул. Бай мәгълүматларыгыз өчен рәхмәт, Данил әфәнде. Хәзер тотыныбрак утырырга кирәк инде, Данил. Чөнки интернет киңлегендә актив эшләүче журналист, нинди булса эшең өчен, интернеттагы эшең өчен сиңа карата берәрнди җаза манда нәрсә кулланган булдымы һәм нәрсә өчен интернетта сиңа оят. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны сез менә шушы QR код аша кирип, ТНВ телеканалының социаль шелтәрендә таба алачаксыз. Без үз чиратыбызда үзенең акыллы киңәшләрен биргән интернет киңлегендә актив эшләүче журналистыбыз Данил Сәфәров белән саубуллашабыз. Тапшыруга килгәнгез өчен рәхмәт. Рәхмәт, сау булыгыз. Талантлы җырчылар бүген бездә кунакта. Илгиз Мөхәддинов һәм Татарстанның ат казанган артисты Илүсә Хужина. Хуш килдегез, исәнмесез? Сәлам Илүсә, сәлам Илгиз. Сезне пар диләр. Сәхнәдә бу дөресме? Сәхнәдә башларга булды. Шаккаттыр башларга булды мәне. Пар дип Илгиз хыялланып күз алдына китерде хәтта. Әлбәттә ул килеп чыкты генә. Кара Пулатта әлбәттә пар булып уйнап чыкты. Алла бирсә, зур концертлар залында Кавый Сәрбәр операсында сез пар түгел? Юк. Очрашуыбызның төп сәбәбе. Хәсән Туфанның хәләл җифте Луиза. Әйе. Мин Фатих Кәрим. Ярый, әзерлек кайчан башланды? Әзерлек күптән башланды. Ярты елда дәвамында бар ае. Менә шул әзерлек дигәннән инде операның язылу тарихы, нигездә нинди вакыйгалар шул турыда әйтеп үтсәгез. Гомумән прям шул проектның Кавый Сәрвәр дип аталган операның идеясы Айдар Ахмадиевка килде. Инде җыентыклар карап, эзләп, кызыксынып, тормышның авырлыгы гомумән инде шул мәхәббәт булган тарихи шундый вакыйганың күрсәтәсе килде әлбәттә Айдарның шул операда. Анда инде безнең Язучылар союзы председателе булган Кавый Нәҗми тарихы һәм аның хәләл җифте Сәрвәр белән аларның мәхәббәт тарихы һәм аларның инде
политик режимға ләгіп, репрессиялар ауыр шырны күрсәтә торган вакыйгаларны біз тасвирләячәкбез. Һәм безнең улпат әдипләребез ул менә шулай ук булсын инде Фатих Кәрим дисек әйме, Хәсән Туфанның сөеклесе Луиза ханым, алар тирәсендәге якын кешеләр белән аралашу, алар белән мөнәсәбәтләре дә шагылдырыладыр. Бу бит Кави Нәҗми ул безнең Союз писателенең беренче рәисе булган. Һәм әлбәттә менә шул вакыйгалар шул Союз писательләрдә әйләнеп башлана. Ниндидер комиссиялар вакытлары, обком вакытлары, шулай итеп ничектер тарих әкрен генә үзенең башын ала. Һәм бөтенесенә сөйләп утырмыз әлбәттә. Безнең операда булган хәлләргә Алла берсә килеп, зур концертлар залында күреп була бөтен нәрсәне алып. Инде бу опера сәхнәгә чыкканчы ул җиңү яулап кайта ялышмасам, Мәскәү шәһәрендә композитор Миләүшә Хайруллин нәкъ опера белән бит инде гран-при яулап кайткан безнең яшь кызыбыз. Мәскәүдә партитура исемле бәйгедә безнең Миләүшәбез гран-прига лаек була. Һәм инде шушы вакыйгалар тагын да илһамландырып җибәреп, ул инде бүгінгі көндә сәхнәләштірә. Яшерин Батырын түгел, Татар операсына қараш, ул бір қарағында ниндер тар қараш, әйме? Менә бары тик 1% қына, әгәр дә біз статистикага күз салсак, 1% қына операга йөри дигән статистик мәгълүмат бар. Шуның әле шул 1%-ның ничә өлеше Татар операсына йөридер, әйме? Моны күз аллау хәтта кыен, бір қарағында хәтта күңелсезрәк тәдер. Ә менә ни өчен нәкъ менә мин Кави Сәрвәргә барырга тиеш дигән фикер уянырга тиеш безнең тамашачыларда. Сезнең фикерегез? Беренчедән, бу яңа әсәр. Бүгінгі 21-ші ғасырдағы әсәр, яш композитор, яш либретист, яш башқарушылар, біздің енді төп рольда башқарушылар, ол Эльза белән Артур Исламовлар. Һәм енді біздің Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган һәм бүгенге көндә студентлары булган башкаручылар җырлаячак бу проектта. Бу фәкать үзебезнең Казан җирлегендә тәрбияләнгән башкаручылар сәхнәдә булачак. Фәкать барыгызда профессионаллар. Фәкать барыбызда профессионаллар. Шулай ук дирижерыбыз да үзебезнеке Казан кешесе Айрат Кашаев. Гомумән безнең труппабыз яшь, энергия ташып тора. Һәм шулай ук бу беренчедән шын матур мәхәббәт тарихына гына түгел, шулай ук ул инде безнең җирлегебездә булган шын реаль вакыйгаларга салам нигезләнгән. Режиссеры кем бит? Режиссеры. Ярый, менә шундый сорау сезгә. Режиссер Илгиз Зәйнәев. Группадашлар бергә укыдык. Горурланып, моны искә алабыз. Менә шундый сорау сезгә. Милли операның киләчәген сез ничек күрәсез? Киләчәген бик әйбәт итеп күрәбез, чөнки яшь композиторларыбыз бар, яшь либрет язучыларыбыз туа менә бүгенге көндә дә безнең өчен, минем өчен ачыш булды Айдар Әхмәдиев. Режиссерларыбыз бар, дирижерларыбыз бар, үзебез бар, башкаручыларыбыз бар. Бөтен нәрсә бар һәм киләчәктә bütün нәрсә булырга тиеш дип үмитләнеп калабыз. Әсәрләр языла. Без аңа бик шатбыз, чөнки язылгач, димәк, карыйлар, алар белән кызыксыналар. Һәм шунда әйтәсе килә, бүгенге көндә менә безгә кассадан әйтеп торалар, билетлар юк, тизрәк дополнительный куелган урыннарга булса да билет алып калыгыз дип. Без инде барлык туганнарыбызга, дусларыбызга алып калдык. Билетлар юк диләр, аңа карамастан билет табырга тырышыгыз, килегез. Кызыксынучылар күп. Миләүшә Хайруллина, композитор Миләүшә Хайруллинаның сезнең репертуарда җырлары бармы? Әлбәттә. Бар. Аның бит инде җырлары бик үзенчәлекле, тамашачыга таралды. Аны бик яратабыз, аның җырларын бик яратып башкарабыз. Инде безнең Миләүшә белән берничә әсәребез бар. Аның инде иң популяры Мин Казанда калам дигән әсәр. Һәм минемчә Миләүшәбез бик талантлы, бик өметле композиторыбыз. Һәм операбызда бик уңышлы узар дигән өметтә. Амин. Инде саф татарча әйткәндә ни пухи ни пирава. Рәхмәт. Ни каурый. Ничек уйлыйсыз, әлеге операның киләчәге булырмы? Ул куелырмы? Чөнки безнең тарихта ул бар, берсе чыга, бер уйнала, онтыла, яңадан кайтарыла, мәсәлән, Кара Платка кагыла, яки бер-ике генә уйнала да, тагын онтыла, мысы белән ничек булыр?
Biz ümitlenебез шуңа, чөнки менә ахыргы елларда язылган әсәрләр, шул Ильяс Камалның Такташ турында, Эльмира абыйның Кара Пулат, Алтын Казан, бүгенге көндә менә Кави Сәрвәр операсы, ул безнең нидер киләчәктә булган музыкаль театрыбызның нигезе дип өметләнеп калабыз киләчәктә дә, чөнки сүзләр бар, чыга, һаман әйтеп торалар аларны. Һәм без шуңа өметләнәбез. Эшләүчеләр, язучылар, башкаручылар, композиторлар күп, тарихыбыз бай, чөнки безнең игътибарга лаеклы улпат шәхесләребез бихисап һәммәсендә менә күтәреп алып, менә шулай итеп сәхнәгә менгерлек, һәм бөтенесендә ашыклап, шагылдырып өлгерергә насип булсын иде. Амин. Күңелләрдә тагын да өмет уяттыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә тапшыруга килгәнегез өчен. Рәхмәт. Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле, аның милли киемле кызлары, егетләре, Татарстаныбызның визит карточкасы. Киләсе сюжет милләтебезнең шул асыл җәүһәрләренә багышлана. Операда булсаны карамыйча калмагыз дип әйтерләр иде. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле халкыбызның, республикабызның йөзек кашы. Югары дәрәҗәдә башкарылган җырлар, биюләр, матур милли киемнәр халкыбызның күркәм символы булып тора. Һәм бүген без әлеге ансамбль белән якынрак танышырбыз. Сәлам, Влад. Сәлам, Миләүшә. Син миңа Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле бинасы буйлап экскурсия үткәрмәссең икән? Үткәрәм, әйдә. Киттек. Алар сәхнәдә татар халкының моңы, тарихы һәм язмышы турында тулы образ тудырган ансамбль. Әлеге коллективның чыгышларында бер юлы 4 сәнгать юнәлеше күрсәтелә. Музыка, бию, җыр һәм костюм. Һәм без әлеге юнәлешләр белән якынрак танышырбыз. Бу безнең байлыгыбыз. Менә бу костюмнар безнең яш килә торган иске костюмнарыбыз да бар. Алар инде безнең тарихыбыз, без аларны онытмыйбыз. Яңа программаларга без аларны кайбер биюләребезне, җырларыбызны без кабат кайтарабыз һәм ул костюмнарны да онытмыйбыз. Үзебез белән йөртәбез. Һәрбер аяк кием, һәрбер костюм безнең исемебез белән язылып куелган. Мәсәлән, менә үземнекен таптым тиз генә. Влад үзе әлеге ансамбльгә укуын тәмамлау белән килеп эләгә. Һәр биюне, һәр номерны ул ихлас яратып башкара. Мәсәлән, менә Җизнәкәй. Минем яраткан биюем. Шунда нәтиҗә бик дәү. Без Аллаһка шөкер күп кенә гастрольләргә, күп кенә программалар чыгардык. 10га якын программалар чыгардык. Соңгысы безнең инде мин аны архивларда утырып эшләгән программам ансы туй. 18-19 гасыр башындагы татар байлары Казанда очрашалар. Берсе Себердән, берсе Казандан, Пишен базарында. Шулар инде менә сөйләшеп, балаларын белән дөрмәкче булалар, туй Себердә үтә. Бик күпне менә хәмистрлар белән, этнографлар белән утырып бергә, матур итеп кенә карап, җырларны өйрәнеп, биюләрне куеп, шундый программа килеп чыкты. Тавышлар ишетелә, хор да чыгышка әзерләнә, караганнар бит сезгә ничек итте? Чыннан да, ансамбль иҗаты татар халкының традицияләрен, гореф-гадәтләрен төгәл сурәтли. Халыкта туган җырлар, биюләр бүгенге көндә профессиональ рәвештә аерым зур программаларга әверелеп тамашачыга тәкъдим ителә. Һәрбер номерның, һәрбер чыгышның үз драматургиясе, үз идеясе бар. Алар театралештерелгән формада тагы да тирәнрәк эчтәлеккә ия. Әлеге коллектив милләтнең чын йөзе. Без татар халкының иҗатын, йолаларын популярлаштыру гына түгел, минемчә бу иң мөһиме саклап калу һәм киләчәк буынга җиткерү үстендә эшлибез.
ансамбльнең тормышы ул инде гастрольләрдән тора дип әйтсәк тә була. Чөнки инде без бит инде халыкка күп хезмәт күрсәтәбез, үзебезнең җырларыбызны, моңнарыбызны, биюләребезне Татарстанда яшәүче халыкка гына түгел, бөтен Россия буйлап сибелгән халкыбызга ирештерергә тырышабыз. Һәм менә шулай ук инде чит илләрдә дә чыгыш ясыйбыз, гастрольләребез безнең бик күп, Аллага шөкер. Мәктәпләрдә Пушкин картасы белән күп чыгыш ясыйбыз, район мәдәният йортларында күп чыгыш ясыйбыз. Менә инде тагын 2 айдан без Оренбур өлкәсенә сәфәр кылабыз. Менә нәрсәдер эзләнергә минем өчен бик куәтле һәм инде мин аларга горурланам. Бу вакытта алар бик талантлы, бик таләпчән. Шуңа күрә без алга барабыз. Яшь алга бара, шуңа күрә иншалла матуритетне гөрләтеп кенә алга барырга тиешбез. Бу бүлмәдә безнең оркестрның репетициясе бар. Карый әле. Бик кызык булды әле бу. Киттем әле мин каушап. Сезнең белән танышуга. Сезнең белән танышуга. Мин бик шат. Һәм мин бик шат. Бүген изәнләшкәндә исемнәр турында сүз башлаган идек. Димәк, исем кешенең тормышына тәэсир итә дидек. Исемнәребезнең хәтта баш хәрефе генә дә зур көчкә ия. Исем А хәрефеннән башланса, көчле рухлы, зирәк, билемле кеше диләр. Туктама, дәвам ит. З хәрефенә башланган исем эмоциональ кешеләр. Игътибар үзәгендә булырга яратучылар, бернигә дә карамастан исемегез сезгә бәхет китерсен. Без Зөлфия Алмаз бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исеме җисеменә туры килә дип әйтү генә дә ни тора бит аның. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Манзара Тапшырның иҗат төркеме һәм без идек. Сау булыгыз, киләсе очрашларга кадәр. Так, А хәрефенә нәрсәләрне тагын